2022 жылда Болгар жерінде тантаналы оқиғалар көтелә. Россия мөселманнары җыена шуларның беренчесе. 922 елда без рәсми рәвештә дәүләт дине буларак кабул иттек. Шуңа күрә бу дата безнең өчен, хәтта татарлар өчен генә түгел, бөтен Россия, хәтта дөнья өчен ул бик мөһим. Ислам динен кабул итүнең 1100 еллыгын уздыру тәкъдимен Рөстәм Миңнеханов үз юлламасында җиткергән иде. Аның фикерен Владимир Путин хуплады. Нәтиҗәдә федераль дәрәҗәдәге оештыру комитеты барлыкка килде. Бу юбилейдан файдаланып, бүген инде ислам тарихында өйрәнергә кирәк. Аннары менә бүген мөселман өммәте алдында торган проблемаларны да куярга кирәк. Мөселманнар җыенына Мәскәү, Санкт-Петербург, Свердловск, Кузбасс, Башкортстан, Марий һәм башка төбәкләрдән дин әһелләре килгән. Я прошу Господа миров, чтобы эти ледяные ветры не задули свет ислама в сердцах людей. Быелгы истәлекле датага багышлап Ибн Фадлан документаль нәфис фильмы төшерелгән. Булгарда дин кабул итү тарихы илче Ибн Фадлан язмаларына нигезләнеп эшләнгән. Гомумән 2022 елда билгеләп үтелүче истәлекле вакыйга уңайыннан иң яхшы каллиграфларын җыеп, кулдан язылган Коръән китабы чыгарга ниятлиләр. Моннан тыш рус телендә онлайн мәдрәсә ачылачак. Электрон китапханә эшли башларга тиеш. Халкыбызның батырлыгын тасвирлаучы Туган батыр проекты тормышка ашырыла. Ул кыю көрәшче, гаилә кыйммәтләрен саклаучы һәм гореф-гадәтләрне буыннан-буынга тапшыручы. Фильм һәм китап рәвешендәге бу проект балаларга да, олыларга да кызык булырга тиеш. Иң мөһиме бу әкият беренче чиратта татар телендә язылды. Шуннан соң гына ул урысчага, инглизчага, гарап телләренә күчереләчәк. Менә ул 922 елда Ибн Фадлан катнашында Болгар җирендә ислам динен рәсми рәвештә кабул итү күренеше. Әлеге вакыйга дин өчен генә түгел, сәясәт, икътисад, мәдәният үсеше өчен зур йогынты ясаган вакыйга да булып санала. Ә инде бүгенге көндә Болгар музей тыюлыгы ул күп санлы туристларны җәлеп итүче тарихи үзәк булып санала. Яңа ел каникуллары тарихи урын белән танышу өчен бик уңайлы вакыт. Сохранять это исторические места. Шундый тарихи җирләрдә күптән йөрисе килгән иде. Җыен вакыт җитми. Менә бергәләшеп уйладык та килергә булдык. Шундый истәлекләрне саклау ул зур хезмәт. Очень красиво. Без әле килдек кенә, барлык урыннарда да булмадык. Без тарих белән кызыксынабыз. Монда матурлык та, борынгылык та күзгә ташлана. Бу көннәрдә дин әһелләре вәгазь лекциялар тыңлый, мастер-классларда катнаша. Россия дәрәҗәсендәге форум 8 гыйнварга кадәр дәвам итәчәк. Болгардан Илдар Сафиуллин, Ленар Хуҗахматов, Яңа Гасыр каналы.